Әхмәтзәки Хәзрәт Сафиуллин исемендәге тәгълим үзәгенең тантана залында Нурлат районының 42 мәчетеннән килгән имамнар, авыл җирлекләре башлыклары. Араларында Рөстәм Гәрәев, аның сүзләренә караганда, авылның зираты иң чиста һәм каралганнар исемлегендә, ә бит районның 36 зиратының 10-сы турында булай дип әйтергә тел әйләнми. Очрашуда аларның торышы начар дип билгеләнде. Бездә тырышабыз, халык әмәгә чакыргач әмә шатланып киләләр инде, әлхәмдүлилләh. Һәм дә инде менә безнең авыл советы председателе Рамиля Хәсәнгатованы үзе менә тырышып бери, үзе килеп ул беренчеләрдән булып, башына алып ахырына хәтле үзе шунда эшләп, менә шунда үзе шунда эшләп биргәч, шушы авылның халкы ничә килмәсен алганда, анага карап, аның белән бергә килеп эшлиләр, әлхәмдүлилләh безнең. Мохтаҗларны ашату мәсьәләсе дә күтәрелде. Бүгенгә бу эш тәгълим үзәгендә һәм Шикәрчеләр микрорайоны мәчетендә җыюга салынган. Тукландыру тулысынча сәдака исәбенә алып барыла. Гышыр сәдакаларын бирергә теләүчеләр дә бу саваплы эшкә үз өлешен кертә ала ди район мөхтәсибе. Шул гышыр сәдакаларны җиренә җиткереп, мохтаҗ кешеләргә таратабыз, бирәбез. Пешереп тә ашатабыз. Безнең мәдрәсәбездә һәр көнне, ял көннәрендә сәгать 10-га кадәр, иртәнге 10-га кадәр biz bu гышыр сәдакаларны кабул итәбез. Инде кеше үзе белсә берәр мохтаҗ кешене, ярлы кешене, чынлап торып мохтаҗ булган кешене үзе тапшырса, тагын да хәерлерәк. Чара кунагы республиканың көньяк төбәге казый Равил хәзрәт исә үз чыгышында районда динне ныгытуга һәм социаль проблемаларны хәл итүгә юнәлтелгән эшне югары бәяләде. Мохтаҗларны тукландыру, үзәктә һәм мәчетләрдә балаларга татар теле курслары оештыру, районда әлегә бердән-бер булган мәйтханә булдыру күркәм үрнәкләрнең берничәсе. Иң мөһиме үз ара, милләт ара дуслыкны һәм татулыкны саклап калу. Аллаһ Раббыбызга әйтә: "Әгәр дә мизаклашсагыз, хәлегез китә, таралырсыз, юкка чыгарсыз" ди. Шуңа әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Шунда 1100 ел буе буыннан-буынга безгә әманәт итеп тапшырып килгән шу динне, шу юлыбызны саклап, Аллаһ Азza ва Җалләгә рәхмәтле булып, шөкранә кылып, эшебезне хезмәтебезне дәвам итик. Очрашуда имамнар үз җирлекләрендә булган проблемаларын да җиткерде. Алар чыгышларыннан күренгәнчә күпчелеге авыл җирлекләре башлыклары белән үзара аңлашып тыгыз элемтәдә эшли. Чарада бу уңай мисалны алга таба да гамәлгә ашырырга, башкаларга үрнәк ясарга чакырылды.